Хәзер барсы хакында да тулырак. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары дәвам итә. Аның барышында чыгышлар тыңлана, авыл халкы үзен борчыган сорау мәсьәләләренә район җитәкчелегенә ирештереп, аларны шишу юлларын тәгаенлиләр. Чыгышларны Zoom платформасы аша тыңлау мөмкинлеге дә барлыкка китерелгән иде. Шәмәрдән җыеныннан Әлфия Мөбәрәкова материалы. Безнең урамда кичен утлар янмый. Гараж алдын кем чистартыр? Шәмәрдән авыл җирлегендә булып узган халык җыенында әнә шундый сораулар яңгырады. Зал тутырып килгән шәмәрдәнлеләрдән килгән сораулар күңелне һич кенә дә төшерми. Соңгы елларда Шәмәрдәндә бик күп төзелеш эшләре башкарыла, халык өчен уңайлыклар тудырыла. Моны инде җыенга әзерләнгән мәгариф, медицина, мәдәният оешмалары эшчәнлегенә кагылышлы видеороликлардан да күрергә мөмкин иде. 2023 елда республикабызда һәм районыбызда эшләгән эшләр хакындагы видео язмаларда булар барсы да ачык чагылды. Җыенны Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Альберт Кауи улы Вәлиев алып барды. Ул трибунага бер-бер артлы район эчке эшләр бүлегенең участок инспекторы, район прокуроры, урман белгече, янгын күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе һәм башкаларны халык алдында хисап тотарга чакырды. Шәмәрдәнлеләргә Сабагаз оешмасы җитәкчесе үзенең белдерүен Zoom аша ясады. Zoom дигәннән бик яхшы нәрсә булып чыкты бит әле ул. Хәзер машиналарга тиялеп, оешма учреждение предприятие җитәкчеләре авылларга, җыеннарга бармый. Җыеннарны бары тик Zoom аша гына күзәтәләр. Сорауларга да Zoom аша җавап бирәләр. Шәмәрдәндә дә шулай булды. Фатих Кәрим урамындагы күп катлы йортта яшәүчеләрнең сорауларына ТСЖ җитәкчесе җавапны тиз арада Zoom аша гына җавап кайтарды. Авыл җирлеге башлыгы Альберт Вәлиев докладын күп мисалларга җавап йөзеннән эчтәлекле итеп язган. Авыл җирлегендәге проблемаларны да исәпкә алган ул. Тырыш хезмәт кешесенә рәхмәт тә әйтте. Хәрби операциядә һәлак булучыларны искә алып, 1 минут тынлыкта игълан итте. Инде сорауларга килгәндә, бар шундый кешеләр җыенны көтеп торалар да кирәкмәс җирдә сорау бирәләр. Шәхси гараж алдын кордан кем чистарта дигән сорау килде. Кем чистартсын? Үзебезнең кулыбызга көрәк алып, үз гаражыбызның алдын кордан үзебез чистартырга тиеш. Шәмәрдән хастаханәсе табибларга кытлык кичерә. Шәмәрдән 2дә балаларга уен майданчыгы төзергә кирәк. Бу сорауларга да җыенда җаваплар әйтелде. Җыенда Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миннеханов катнашты һәм чыгыш ясады. Башкарылган эшләрегез өчен зур рәхмәт сезгә Шәмәрдәнлеләр. Алда безне тагын да зуррак эшләр көтә. Без аларны сезнең белән бергә җиңеп чыгарбыз, диде район хуҗасы.